Алдагы котлау сәламебез Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылына юллана. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Азизова Мамадалиева Иркә Заһид кызы каршылый. Әлеге күркле гомер тантанасы белән чын күңелдән аны авылдаш дуслары, сыйныфташлары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1963 елның 20 сентябрендә җир күләмендә күңелебезгә иң якын һәм кадерле булган матур табигать почмагында урнашкан Яңа Мастяк авылында бик күркле кыз дөньяга аваз сала. Аңа Иркә дип исем бирәләр. Дөрес, исеме җисеменә туры китерелеп, ул бик иркә һәм ягымлы бала булып үсә. Әнисе Роза апа, әтисе Зәгит абый мәктәбебезнең алдынгы абруйлы укытучылары иделәр. Шуңа мәктәп Иркәбез өчен икенче туган йорты сыман булды. 1970 елның 1 сентябрендә мәктәп бусагасын атлап кергән милаем кыз белән танышып, дуслашуыбыз хәзердә хәтердә. Тырышлык куеп, ул бар фәнне дә гел бишле билгеләренә генә укыды. Аның кебек инә белән белем казучылар бик аз иде билгеле. Ел артыннан еллар узып, 10нчы сыйныфта артта калды. Төрлебез төрле якка таралып, кем укуын дәвам итте, ә кемдер хезмәт юлында башлап җибәрде. Иркә сабыр һәм улы җанлы булу сәбәпле һәр вакыт кешеләргә ярдәм кулы сузырга хәзер булгангамы, булачак һөнәре итеп медицина тармагын сайлады. Ульяновск шәһәренең көллиятен бетереп, белемен ныгытыр өчен Куйбышев шәһәренең югары уку йортына да укырга керде. Билгеле, анда да ул сынатмады. Бик сәләтле теш табибы булып укып бетереп, кулына дипломын алды. Әлеге вакыттан күпме сулар акты. Белгеч буларак туган якка кайтып, район үзәк хастаханәсенә эшкә урнашып, бүгенгесе көнгә кадәр намуслы эшләп килә. Район күләмендә аны белмәгән һәм танымаган кешеләр дә юк мөгаен. Авыру тешләр белән килгән райондашларын ул улы җылылык, сабырлык белән каршылап, аларга матур яшәү көннәре бүләк итә. Шуңа күпләре аңа рәхмәтле, ә хезмәттәшләре аның белән таныш булып, бергә эшләүләре өчен бик горур булып торалар. Иркә туган авылыннан еракта түгел урнашкан Яңа Зимница авылына кияүгә чыкты. Аның тормыш иптәше Наил Нариман улы да бик укымышлы, югары белемле кеше. Ветеринар буларак озак еллар үз эшен алып бара. Икәү бергә яшәү дәверендә уллары Рамисны тәрбияләп, чын кеше итеп үстерделәр. Тырышлык куеп, аңа белем бирделәр. Бүгенге көндә инде әби бабай бәхете татуга да ирештеләр. Кадерле дустыбыз Иркә, күпме еллар узып, гомер дигәннәре безне төрле якка айырса да, барыбер дуслыгыбыз кимемәде. Киресенчә, туган якка булган сагыну аны тагын да арттырды гына. Ел сайын үткәргән күрешүләрнең тәме дә башка булды. Кадерлебез, барыбыз бергә җыелып, сине чын күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз. Алда да пар канат кагып, оныгыгыз бәхетенә куанып, матур гомер сөрегез. Эшеңдә уңышлар, гаиләңдә тынычлык тантана итсен. Саулыгың һич кенә дә какшамыйча 100 яшькә кадәр җитәрлек булсын иде. Дустыбыз, сәлам, исәнме, сиңа яздык бу хатны. Котлаулар кабул итәргә билгеле бүген хаклы. Сиңа имеш 60 тула, ышанырлык түгеллә. Безнең өчен бик матур һәм япь-яшь булырсың көндә. Бәйрәмеңнең уңаеннан телибез исәнлеген, 100 яшеңә уфтанмыйча дустыбыз җитәрлеген. Гаиләң тулы, эшең әйбәт, дусларың янәшәдә. Сыкланырлык яшисең бит, шулай алда яшә дә. Яңа Мастяк авылыннан кайнар сәламнәр юллап, җыр сайладык бәйрәмеңә. Ал әле шуны тыңлап. Хөрмәтле Иркә Загидулловна, матур юбилеегез мүбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yaralarını yamap, kuşlarını aldap, yaşayız bit ömür idemiz. Dirlənəbiz mingə yaraklaşıp, kimge başta bakmay hatta ötemiz. Sikirsek de küppe diş almabız kukunu, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız. Sikirsek de küppe diş almabız kukunu, elle kiminer indi bulmabız. Kişi bulup ötik, kişi bulup gidik, kişi bulup şirge doğanbız.
Elbili yok to'xtab, ellakimiga shotlab. Masaya biz bilmiymi ko'pkami? Burun iskan minigan, aytshi biz kiminen? Sikirre biz qachon kirtanin? Sikirsakda ko'pda dishalma biz buguni. Ellakiminar indi bulmabız. Kishi bo'lib o'tdik, kishi bo'lib ketdik. Kishi bo'lib shirga to'g'anmiz. Sikirsakda ko'pda dishalmabız buguni. Ellakiminar indi bulmabız. Kishi bo'lib o'tdik, kishi bo'lib ketdik. Kishi bo'lib shirga to'g'anmiz. Yarsıyız yanıyız, şansızla canımız. Көңіллерге нилер ұялы. Жиябыз малында, ирек шылтағында. Қаман сыры нәпсі ұялы. Секірсек те күппе дешалмабыз көкіні. Әлләкімінер инді болмабыз. Кіші болып өтік, кіші болып яшик. Кіші болып жерге туғанбыз. Секірсек те күппе дешалмабыз көкіні. Ellakiminar indi bulmabız. Kishi bo'lib o'tdik, kishi bo'lib ketdik. Kishi bo'lib shirga to'g'anmiz. Kishi bo'lib o'tdik, kishi bo'lib ketdik. Kishi bo'lib shirga to'g'anmiz. Kishi bo'lib shirga to'g'anmiz.